Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбер темалар турында. Кибетләрне, күпер асларыны, юлларны су басты. Бер сәгать эчендә нормадан 5 тапкыр күбрәк яңгыр яуды. 65-нче комплекстагы өлешчеләр фатир көтә. Төзү эшләре ничек оештырылган? Мәләкәс аръягындагы яңа мәктәп узакламый үз ишекләрен ачачак. Биргә укучылар һәм укытучылар коллективын туплау эше ничек бара, урынга Ләйсән Ханова чыкты. Кемдер көймәдә, кемдер машинада йөзде. Кичә берничә сәгать эчендә чолы Венецияга әверелде. Метеорологлар сүзләренә караганда, шәһәрдә 1 сәгать ярым эчендә нормадан 5 тапкыр артыграк явым-төшем булды. Тулырак хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Көчле яңгырлар буласын алдан хәбәр итсәләр дә, шәһәр стихияга әзер булып чыкмады. Проспектлар, җир асты күчүләре, сәүдә үзәкләре су бөтен җирдә. Бордюрлар күмелеп бетте. Бордюр эшләреннән акты. Яңгыр бик нык булды кичә. Менә бу машина яңгыр койган вакытта тирән чокырга төшеп китә. 43-11 йортында яшәүчеләр әйтүенчә, биредә 2 көнлек җылылык торбасын төзекләндерә башлаганнар. Көчле яңгыр нәтиҗәсендә кисәтү билгеләре дә, коймалар да агып киткән. Машина йөртүче чокырны искәрми дә калган. Зуррак скорость белән барды инде, потому что әйләндереп, аны бер балды машинасын буякка. Видимо, тормозить итәргә теләгән иде. Уже соңрак күреп белдерде, что монда зур чокыр икәнен. Менә бу зур чокыр тулысынча су белән тулган булган, күз алдына китерергә дә кыен. Һәм яңгыр бераз туктауга, аны махсус хезмәтләр килеп 5 сәгать буе судан чистарттылар. Бәхеткә егеткә зыян килмәгән, әмма синоптиклар кисәтүенә караганда, яңгырлар алдагы көннәрдә дә дәвам итәчәк. Шул сәбәпле бүген идарә итү оешмалары су кыйларын тагын бер кат тикшерде. Мусора такого нет, вода прекрасно уходит. И по данным нашей центральной диспетчерской службы, ни одного затопления на нашей территории не было. Тик мондый хәл бөтен җирдә дә түгел, кайбер су кыюлары һәм насослар яңгыр вакытында суны кабул итеп өлгерә алмады. Хәзер шәһәр зурайды. И элекеге канализация трубалары шул кеш калды. Шуңа бу трубаларны алыштырмыйча, мне кажется, кайчан да булса мондый проблема бетмәячәк шәһәрдә. Башкарма комитетта белдерүләренчә, шәһәрдә 7 насос станциясе эшли. Кичә алар барысы да тулы куәтенә эшләгән. Тик яңгыр нормадан 5 тапкыр күбрәк яуды. Все у нас насосные станции требуют ремонта. Вот как раз во время ремонта, при замене труб, это можно было бы избежать. Хәлгә шәһәр мэры Наил Мәхдиев та ачыклык кертте. При таких обильных дождях плавает и Сочи, плавает и Казань, плавает и Самара, плавает и Нижний Новгород. Поэтому форс-мажорные обстоятельства бывают. Ләйсән Ханова, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Берничә ел узганнан соң 65-03 йорт өлешчеләре беренче тапкыр үз фатирларын карады. Исегезгә төшерәм, Чаллыда фон компаниялар төркеменең 3 күп катлы йорты төзелеп бетмәгән. Исемлектә 65-06, 65-03, 65-10 йортлары. Шулай итеп, Чаллыда алданган өлешчеләр саны 317. Зыян күргән шәһәрдәшләренең проблемаларын инвесторлар җәлеп итеп шишәләр. Теманы Гүзәл Габдуллина дәвам итә. Бүгенге көндә 65-03 йортында төзелеш эшләре яңартылган, йортның түбәсе капланган, юллар түшәлгән. Объектны ел азагында куллануга тапшырырга телиләр. Яшыннар гаиләсе бер бүлмәле фатир өчен акчаны тулысы белән 2011 елда керткән. Ул чакта яшь гаиләдә балалар булмый, хәзер исә яшыннар 4, олы балалары тиздән мәктәпкә җыена. Мы однокомнатную брали. То есть сейчас получилось так, что у нас деньги вложены в однокомнатную квартиру, мы не расшириться не можем. И никуда не можем даже продвигаться дальше. Бер бүлмәле булса да үзебезнеке дип сөенә яшыннар. Өстәвенә тиздән 63-нче комплекста балалар бакчасы, 65-нче микрорайонда мәктәп төзеләчәк. Хәзер профит компаниясе 65-06 йортына да алыначак. Йортны 2019 елның декабрендә куллануга тапшырырга ниятлиләр. 65-10 йортын төзеп бетерү белән Евростиль оешмасы шөгыльләнәчәк. Алмашка төзүчеләр җир кишәрлектәр алачак. Мы землю выделяли не под коммерческий проект. Мы землю выделяли для решения социальных задач. Еще раз подчеркиваю, социальных задач для большинства жителей нашего города. И поэтому упрекать нас в том, что мы что-то сделаем неправильно, я считаю, никаких оснований нет. Мы никому повода не давали. Евростиль оешмасына 9-нчы комплекс каршында КФУ филиалы янында урнашкан җир бирелер дип планлаштыралар. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Яңа мәктәп әле төзелеп бетәргә дә өлгермәгән, инде укучылар өчен урыннар бетеп килә. Мәләкәс аръягында яңа уку йорты 1 сентябрьдә үз ишекләрен ачачак. Төзүчеләр бина эшен моторлау белән мәшгуль. Шул ук вакытта балалар кабул итү эше дә дәвам итә. Теләге булган һәркем яңа мәктәптә укый алырмы? Сорауга җавапны хәбәрчебез Лейсан Ханова эзләде. Гайфуллиннар гаиләсе яңа мәктәп төзелүгә сөенеп бетә алмый. Алар бу объектны 5 ел көткән. Әдилә шул арада Зияб бистәсенә йөреп башлангыч мәктәпне тәмамларга да өлгергән. Хәзер кыз йортлары янында гына укыячак. Минем бу мәктәпкә барасы килә, ул миңа бик ошады. Минем 2 дусым шул ук 21-нче мәктәптән без бергә барабыз. Азалия Гайфуллина и Лейла Сидортина. Документларны тиз генә принимать иттеләр. Бездән сорадылар безнең мнениенда, үзләренекендә. Кайсы мәктәптә без укыдык. Мин үземнең теләкләремне тоже әйттем инде. Дус кызлар белән бергә туры килергә дә шулай баламның нинди класста укырга теләвен дә аңлаттым. Мәктәп 1224 балага исәпләнгән. Бирдә барлыгы 29 башлангыч сыйныф ачыла. Аларның 11-е 1-нче класслар. Шулай ук балаларны 5-нче, 6-нче, 7-нче сыйныфларга да кабул итәләр. Әмма югары сыйныфлар быелга булмаячак. Бүгенге көнгә нибары 100гә якын урын гына калып бара. Иң беренче итеп безнең мәктәп инде бу микрорайон ата-аналар балалары өчен шуларны алабыз. Тулып барабыз инде. Башка микрорайоннан килергә теләүчеләрне без ала алмабыз дип уйлыйбыз. Балалар җыю белән генә түгел, укытучылар туплау белән дә проблемалар юк диделәр безгә мәктәптә. Микрорайонда педагоглар күп яши. Безнчә алар эшкә киләчәктә инде. Тырыштык инде иң яхшы укытучыларны сайларга, әлбәттә, аларның тәҗрибәләреннән чыгып инде, безнең мөмкинчелекләрдән чыгып та инде иң яхшы укытучыларны сайларга тырыштык. Безнең кабул итү вакыты көн сайын сәгать 4-тән, кичке 4-тән кичке 6-га хәтле. Бүгенге укытучыларның 90% тупланган, төзелеш эшләре дә төгәлләнеп килә. 1 сентябрьдә яңа мәктәп тәүге укучыларын кабул итәчәк. Лейсан Ханова, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәр мунчасын капиталь төзекләндергә 1,5 миллион күбрәк акча тотылган. Шалының 2нче җәмәгать мунчасында 2 ай дәвамында ремонт эшләре алып барылды. Хәзер төп төзелеш эшләре инде ахырына якынлашкан, 100дән артык кешене сыйдыра торган мунчаның ишекләре янәдән ачык. Бу элеке монда кеше бушы йөрмәгән, биткән, эшләр башлаган инде. Мин килгәндә 10нчы елда, 11нче елда капиталь ремонт ясадык. Шуннан соң инде менә 11нче елдан бирле Парнелада монда капиталь ремонт ясаган, быел 1нче мәртәбә шундый зур ремонт ясадык. Җәй көне шәһәр мунчасы махсус режим буенча һәр шимбә һәм якшәмбе иртәнге 8дән кичке 10га хәтле эшли. Ремонттан соң бәяләр үзгәрмәячәк. Керү бәясе 190 сум, ә пенсионерлар өчен 125 сум. Төзелеш эшләре тулысынча киләсе атнада тәмамланачак. Бүген Чаллыдан 4 автобус Мәскәү Сабан туена китте. Милли бәйрәм Мәскәүдә Коломенская паркында 21 июльдә узачак. Чаллылар бу бәйрәмне 1нче тапкыр гына оештырырга ярдәм итми. Быел да шәһәрдәшләр татар авылы күренешен импровизацияләячәк. Бәйрәмнең рәсми ачылышы көндезге сәгать 1гә билгеләнгән, чаралар кичке 9га кадәр дәвам итәчәк. Программага концерт номерлары, кызыклы уеннар, бәйгеләр, милли сувенирлар ямәкәсе кертелгән. Бүгенге абнашлар, мен сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Не пропусти! Огромная распродажа настоящих русских шуб от фабрики «Меха Вятки». Реальные скидки до 50%. С 20 по 22 июля в Экспокаме. 5-9 һәм 1. Башкалабыз Казанга комфортлы рейслар. Сезгә уңайлы булган тукталыштан алып китәбез. Һәр 10-нчы барып кайту бушлай. Күп каналлы бердәм телефон 5-9 һәм 1.